Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Авылларның йөзен ничек үзгәртергә республикада авыллар проблемаларына багышланган зона киңәшмәләре дәвам итә. Берәмлектә, бердәмлектә көч. Казанда узган бөтен дөнья татар хатын-кызлары җыены йомгаклары. Кеше хajга кунакка Алексеевский районында авыл туризмын үстерүгә ныклап алынганнар. Лайыш районында рус халкының Каравон фольклор бәйрәме булды. Аның матур мизгелләре турында киләсе репортажда. Буыннар арасындагы бәйләнешне, мәңгелек рухи хәзинәләрнең әһәмиятен ачыклый торган Каравон фестиваленә быел бөтен Россиядән 160-тан артык фольклор коллективы килгән. Каравонның хөрмәтле кунагы Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов булды. Кто бы то ни был по национальности, сегодня вот эта традиция, эта культура, и нам очень важно, очень бережно надо относиться к нашей истории, к нашим традициям. Никольскийга шулай Валдай дискуссия клубының Үзәк Азия конференциясында катнашучылар һәм башка кунаклар килде. Аларны Лайыш районы башлыгы Илдус Зарипов озатып йөрде. Алай гына да түгел, район башлыгы мәйдан уртасында бию осталыгында күрсәтте. Оештыручылар бәйрәм кунаклары өчен рус халык уеннары, рус хәрби сәнгатенең традицион төрләре, остаханәләр һәм мәдәният әһелләре катнашында күңел ачу программасы әзерләнгән иде. Лайыш районының Никольский авылында бәйрәмнең инде 300 елдан артык тарихы бар һәм ул авылның төп бәйрәме могҗизалар тудыручы Николай көненә, Никола Вешнега багышланган. Каравон тамашачылар өчен рус халкының җырлау сәнгате, милли уеннары, аш-су үзенчәлекләре, көн күреше, милли киемнәре белән танышу, гомумән традицион һәм заманча рус мәдәниятен аңлау өчен менә дигән мөмкинлек. Алия Галиуллина, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары. Продукция сатуда фермерларга ярдәм итү, кредитлар алу, авылга ярдәм итү программаларын гамәлгә ашыру. Бөгелмәдә авыл җирлегендә активлыкны үстерүгә багышланган киңәшмәдә сүз шулар хакында барды. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин төп бурычларны билгеләде. Республиканың көньяк-көнчыгышындагы 13 муниципаль берәмлекнең район, авыл җирлекләре башлыклары, фермерлар, хуҗалыклар җитәкчеләре фермер хуҗалыкларының эше белән танышты, проблемаларын да күтәреп чыктылар. Бу инде экзотика гына түгел, агробизнесның бер өлеше. Моннан 5 ел элек Эдуард Шәфигуллин тәвә кошлары фермасын оештырган. Тәвә йомыркаларын сатудан керем генә алып калмыйча, авыл туризмын үстерүне дә максат иткән. Перспективу вот именно создать большой объем именно страусов, чтобы было много яиц, а не так вот, да, у меня 2 самки, только 3 самца. Традицион авыл хуҗалыгы җитештерүнең үрнәге Янәшәдәге Батыр авылында. Марат Сиддиковның әти-әнисе 2000 еллар башында ук шәхси хуҗалыкта маллар асраган. Гаилә фермаларына ярдәм итү буенча республика программасы барлыкка килгән үк файдасын күргәннәр. Яшь фермер 105 баш мөгезле эретерлек асрый. Аларның 50-дән артыгы савым сыерлары. 335 гектар җир күп еллык үләннәр һәм ашлык үстерү өчен бирелгән. Фермаларда эшләүче 3 кешегә гаиләдә булыша. Хорошо то, что поддержали вовремя, потому что на свои средства как бы ты это все еще пока наберешь. Безгә үз вакытында булыштылар. Башлангыч этапта үзебезнең акча юк иде. Ныгып китәр өчен шактый акча алдык. Бу җитештерүне оештырып җибәрүгә нигез булды. Бөгелмә районында агросәнәгатьнең барлык юнәлешләре, үсемлекчелек, сөт җитештерү, яшелчә, җиләк-җимеш эшкәртү белән шөгыльләнәләр. Аткан грант акчасына фермерлар 60 миллион сумнан артык акча алган, тик кайбер кыенлыклар белән дә очрашканнар. При вхождении в программы наши предприниматели сталкиваются с рядом проблем. Эшне башлаганда фермерлар кайбер кыенлыкларга да очрый. Җирне кимендә 7 елга арендага алу шарты булырга тиеш. Фермерларның үз счетларында әйләнештә йөрүче акча да җитәрлек түгел.
Авыл җирлекләре җитәкчеләре, фермерлар, шәхси хуҗалыклар вәкилләре башта секцияләрдә эшләде. Аннан соң йомгаклау утырышына җыелдылар. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров кече предприятиеләргә ярдәм итүнең яңа программасы «Агропрогрессның» старт алуын хәбәр итте. Представляется на развитие субъектов малого предпринимательства в сумме до 30 миллионов рублей. Кеше бизнесны үстерүгә 30 миллион сумга кадәр акча бирү күздә тотыла. Кимендә 75% бәядән инвестицион кредит алу каралган. Исәп счетында акчаның 5% булырга тиеш. Кимендә 1 ел эшләүче товар җитештерүчеләргә 120 миллион сум грант бирү исәптә тотыла. Фарид Мөхәммәтшин Икътисад министрлыгының авылга ярдәм итү программалары турында җитәрлек мәгълүмат бирмәвен әйтте. Күп кенә фермерлар әлегә кадәр бу мөмкинлекләр турында белми. Будьте активнее. Для чего это делается? Чтобы людям помочь. Это же возможность еще раз помочь людям. И через это улучшить показатели своего района, своей территории, своего бизнеса в конце концов. Для кого это делается? Бөгелмә районы авыл җирлекләрендә 29 клуб яки мәдәният йорты эшли. Һәрберсендә диярлек үз халык ансамбльләре, түгәрәкләре бар. Соколка авылындагы күп функцияле үзәк мисалында кунакларга авыл халкына ничек итеп уңайлыклар тудырырга кирәклеген күрсәттеләр. Авыл җирендә уңайлы яшәү шартлары булдыру кешеләрнең активлыгының нигезе бит. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Бөгелмә районы. Пандемия вакытында чит илләрдә ял итү шикләнде. Республика районнарында авыл туризмын үстерүгә игътибар көчәя. Татарстанның тарихи истәлекле яки экзотик урыннары белән кызыксынучылар арта. Алексеевский районының Биләр авылы һәм аның янәшәсендәге Изгеләр шишмәсе территориясен күпләр кеше хаҗ кылу урыны дип атый. Зиннатуллиннар гаиләсе биргә килгән кунаклар өчен экзотик хайваннар фермасын булдырган. Зиннатуллиннар гаиләсе фермерлык эшен җәен бертөкле культуралар, ә кышын гөмбәләр үстерүдән башлап җибәргән. Энергияле, торыш белгечләр узган елның җәендә яңа юнәлешкә алынган. Авыл туризмын үстерүгә тотынганнар. Хозяйстве имеются страусы, вот все виды птицы. Төва кошлары, тавыклар, экзотик кошлар күңелне иркәли, кәефне күтәрә. Аларны яратып карыйлар, кешеләргә шатлык өләшү рәхәт. Бүгенге көндә Зиннатуллиннар фермасында Кытай тавыклары, Африка, Австралия төва кошлары, фазаннар, декоратив сарык һәм башка экзотик хайваннар бар. Төва кошларын үчетү гаиләнең күптәнге хыялы булган. Күрше Самар өлкәсеннән кыргый кошларын алып кайтканчы фермерлар республиканың төва кошлары фермалары тәҗрибәсен өйрәнгән. Малларны, кошларны, балалары да караша. Май бәйрәмнәрендә туристлар бик күп килгән. Началась пандемия, как бы уже люди не перестают ездить за границу. Пандемия башлангач, туристлар чит илләргә йөрүдән туктады. Табигатьтә ел үтәргә безгә киләләр. Үз куллары белән төва кышын ашаталар, кәҗәләрне тотып карыйлар. Борынгы биләр элеккечә үк туристларны җәлеп итү үзәге дип саный Айдар Зиннатуллин. Сәяхәтчеләргә шартлар тудыру, аларны экзотик хайваннар белән таныштыру, шәһәр ыгы-зыгысыннан ял итү мөмкинлеге бирү бик яхшы эш. Әлегә каурыйлы кошлар табыш китермей, киресенчә үзләрен тотуга күп акча тотыла. Шулай да Зиннатуллиннар агротуризмны үстерүдән баш тартырга җыенмый. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Татарстан яңалыклары, Алексеевский районы. Башка темаларга күчәбез. Татарстан журналистлар берлегендә язучы, әдәбият галиме, тәнкыйтьче, журналист Рафаэль Мостафинны искә алу кичәсе үтте. Укучылары, хезмәттәшләре, балалары әдипнең тормыш көндәлеген чагылдырган истәлекләре белән уртаклашты. Кем ул Рафаэль Мостафин? Үткен телле истабар журналистмы, әле оста мөхәррирме, жанр үзенчәлеген аңлатучы университет галимеме, язучымы? Дөресен генә әйткәндә, Рафаэль абый иҗаты эшчәнлеге дөньяның үзе кебек үк мең төрле, киң кырлы, кайчак башваткыч төсле. Ул санап киткән һөнәрләрнең барысында бер үзе башкарган әдип. 36 китап авторы. Шулай да шагыйрь Муса Җәлил турындагы хезмәтләре Рафаэль Мостафин иҗатының үзәк өлеше исәпләнә. Әдипкә Татарстанның дәрәҗәле Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил премияләре нәкъ шул хезмәтләре өчен бирелде. Иң беренче Рафаэль абый дигәчендә без аның Муса Җәлилнең истәргән мәңгеләштерү максатында эшләгән эшләрен күзәтәбез. Публицист буларак аның инде Казан турында нинди зур хезмәтләре чыкты, китаплары чыкты, аның тарихы турында. Һәм кеше буларак та ул бик менә аның йөзенә елмаю китмәде. Искә алу кичәсендә кем генә чыгыш ясамасын, иң әүвәл аның
кешелеклелеген искә алды. Рафаэль белән без соңгы елларда шактый аралашып, дуслашып яшәдек. Ул Татарстан журналында эшләде, мин Сөймикә журналында, ул 10нчы хатта, мин 9нчы хатта. Һәм ул Рафаэль Мустафин кебек интеллигент һәм төрле яктан булган, бик белемле, гыйлемле кешеләр бик сирәк. Рафаэль Мустафин 1931 елның 3 майында Баулыда туа. Якташлары аңа багышланган чараларны үзләрендә үткәрү сәбәпле килә алмаган, ләкин искә алу кичәсенә махсус видео язмалар әзерләп җибәргән. В школе было решено открыть музей. Язучының сіңлесе Россияның атказанган укытучысы Светлана Гобайдуллина сөйләгәннәр һәр кемнең күңелендә уелып калды. Айруча Рафаэль абыйның сугыш чорындагы балачагы, чабатасы тишелеп карлы юлдан яланаяк кайтулары йөрәкләрне әрнетсә, сеңлесенә, әнисенә булган мөнәсәбәте хөрмәт хисен яңартты. Рафаэль Мустафин 1954 елда Казан дәүләт университетын тәмамлый. Гомер буе язмышы университет белән бәйле була. Безнең дә укытучы булды, безнең дәресләр барды. Әдәбият теориясе буенча, аннары әдәби тәнкыйть буенча, әдәби публицистик жанрлар буенча аның дәресләре бик истә калган, бик кызыклы, бик җанлы булып, ул бик зыялы кеше иде, студентлар белән бик тиз уртак мәгълүмат урнаштыра, контакт урнаштыра торган кеше. Аннары ул инде әле исемдә безгә рецензиялар яздыра иде. Әдәбият шушы соңгы чорда чыккан Совет чоры инде ул вакытта китаплар буенча рецензиялар һәм әйбәт язган укучыларга, студентларга үзенең китапларын бүләк итә иде. Озак еллар нәшер ителмәгән Казан утлары журналының да утларын кабызып җибәрә Рафаэль Мустафин. Төрле елларда төрле исемнәр белән дөнья күргән әдәби басма ул эшли башлагач гомерлек исем ала, ләкин озак эшләргә туры килми. 1968 елда язучыларның 7нче съезды була. Шул съездда Рафаэль чыгыш ясый. Чыгышында ул бик зур ниләр саннар китерә. Менә революцияга кадәр татар әдәбияты, татар китаплары хәзерге Совет чорына караганда күбрәк чыккан дип. Бу әлбәттә безнең обкомнарга ошамый һәм бер айдан аны эштән атлашалар. Илгә үзгәртеп коручыры килер алдыннан Рафаэль Мустафинга коммунист Татария журналын әйдәп бару вазифасы йөкләнә. Ләкин бу юлы тәҗрибәле мөхәррир үзе шарт куя. Журналның исемен үзгәртергә рөхсәт бирсәгез генә бу эшкә алынуын әйтә. Һәм Татарстан дигән исем тәкъдим итә. Шуның өчен без бик рәхмәтле дип белдерде журналның хәзерге баш мөхәррире Татьяна Вафина һәм Рафаэль Мустафин истәлегенә багышланган сәхифәләр белән таныштырды. Пен клуб әгъзасы булып китүе хакында тәфсилләп Әхәт Мушинский сөйләде. Искә алу чарасында Рафаэль Мустафинның Казанский ведомости газетасындагы эшчәнлеге дә мәктәпләргә укучылар белән очрашуга барырга ашкынып торуы да искәртелде. У папы был с детства или с ранней юности. Искә алу кичәсендә Рафаэль абыйның нәсел дәвамчылары, балалары һәм оныклары катнашты. Я хотела бы вспомнить. Әтинең әле тулысынча басылмый калган кулъязмасы бар. Ул аны өлешчә генә чыгарды. Ул кулъязма минем шәҗәрәм дип атала. 7 буын нәселен әти кечкенә чакта бабасы сөйләгәннәрдә хәтердә калдыра. Рафаэль абыйның кызы Асия ханым сүзләренә караганда, Мустафиннарның шәҗәрәсендә нәселләренең йомшак дигән кушаматы булуы ачыклана. Ә халык әйтсә, хак әйтә. Димәк, Рафаэль Мустафинның тормышта нинди генә сынаулар үтәргә туры килсә дә, йөзеннән елмаюы төшмәве нәселдән килә. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда барлыгы 18 меңнән артык укучы бердәм дәүләт имтиханы бирергә җыена. Беренче имтихан быел 31 майда башлана. Шушы көннәрдә республика мәктәпләрендә соңгы кыңгырау бәйрәме үтте. 120 елга якын тарихы булган Алёшкин Саплык мәктәбендә соңгы кыңгырау чыңлавын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан ишетеп кайтты. Чүпрәле районының Алёшкин Саплык авылында бүген зур тантана 9 һәм 11 сыйныф укучыларының чыгарылыш кичәсе. Мәктәп тарихында беренче тапкыр бүген 5ле билгеләренә генә тамамлаучыларга Роберт Ильязов исемендәге стипендия тапшырыла.
Роберт Ильязов үзе дә әлеге мәктәптә белем алган. Барлык фәннәрне дә чуаш телендә укыдым, ләкин әлеге мәктәптә алган белемем киләчәктә Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең әгъза корреспонденты, биология фәннәре докторы, профессор булырга комачауламады. Телләр өйрәнегез, күпме тел белсәң, шул кадәр яхшырак дип искәртте галим. Безнең менә хәзер 46% безнең институт радиология галимнәре, алар миним стипендия аркылы узганнар. И шундый ук менә модель нитеп менә уйлап карадым да, менә үземнең туган авылымда укыган мәктәпнең ниендә шундый проектны җибәреп эшләтеп җибәрергә исәп бар. Шәхси стипендия бирелү әле беренче генә булса да, мәктәпнең ел сайын инде гадәткә кергән гамәлләре дә бар. Ученику 3 класса Филиппову Матвею. Тантаналы линейкада ел нәтиҗәләре буенча алдынгы укучылар билгеләп үтелде. Район һәм җирле хакимият мәктәп коллективын котлап бүләкләр тапшырды. Ивановой Зинаиде Федоровне комплект ученических парт. Һәр укытучыга шигырь һәм чәчәкләр аша олы рәхмәтен җиткерде укучылар. Ә яннарында әниләре сыман борчылып һәм сөенеп торучы сыйныф җитәкчесе. Бу сыйныфны 5нче класстан алган идем. Малайлар да бар иде. Барысы бергә 13 иделәр. 9нчы класс сыйныфны бетергәч, малайлар барда китте, кызлар гына калды, 5 кыз калды. Әле кайчан гына шушы сукмактан мәктәп урамында урнашкан мәктәпкә беренче сыйныфка килгәннәр иде. Кушкулая пидюрадада. Мәктәбемне бик яратам. Бүген минем өчен күңелле дә, бераз күңелсез дә көн. Күңелле, чөнки мөстәкыйль тормышка аяк басабыз. Күңелсез, чөнки мәктәп еллары тәмамланды. Укытучыларга бик зур рәхмәт. Я очень счастлива. 11 ел буе шушы мәктәптә укуым белән үземне бәхетле саныйм. Минем янымда гел ягымлы, кайгыртучан укытучылар булды. Мин аларга белем биргәннәре, һәр вакыт ярдәм иткәннәре өчен бик рәхмәтлемен. Тормыш юлында һәр кем әлеге онытылмаслык булып истә кала торган мизгелләрне кичерә. Шуңа теләкләр дә күңел түреннән чыга. Бу мәктәбендә безнең шуннан да алдынгылар мәктәбендә тора. Чөнки инде ЕГЭ ягыннан да, экзаменнар ягыннан да, монда гел бишлегә укучы отличниклар ягыннан да ул беренчелектән дә. Һәм дә менә мин әйтеп китәм, менә ул безнең бу мәктәптән бик кенә күпкә бик шактый шәхесләр чыккан. Һәм әле киләчәктә дә менә без шанып калабыз. Бу стипендиялардан соң тагын да яхшырак укучылар саны күбәер. Киләчәге өметле Алёшкин Саплык мәктәбендә белем алучыларның, алар бит СССРның авиация промышленности министры, 2 тапкыр социалистик хезмәт герое генерал-полковник инженер Петр Дементьев якташлары. Әлеге мәктәп аның әтисе Василий Дементьев исемен йөртә. Ә ул мәктәпнең беренче укытучысы булган фидакар шәхес. Алар хөрмәтенә биредә музейда ачылган хезмәт батырлыгы дәресләре анда уза дип сөйләде мәктәп директоры. Музейларыбыз бар, спорт шөгыльләнәләр. Менә 11 класс кызыбыз быел бетерә, Карусевалия быел Чувашская красавица конкурсында республика күләмендә җиңде, беренче урын алды. Кизгә октябрь айында Мәскәүдә булачак, Россия күләмендәге конкурста катнашачак. Олимпиадаларда укучыларыбыз катнашалар, урыннары бар. Соңгы кыңгырау ул көнне соңгы мәртәбә чыңласа да, мәктәпне тәмамлаучы 5 укучы өчен олы юлга чакырган беренче кыңгырау. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Чүпрәле районыннан. Казанда 6-нчы Бөтендөнья татар хатын-кызлары форумы узды. Җыенда чит илләрдән Россиянең 49 төбәгеннән һәм Татарстан районнарыннан 300-гә якын татар хатын-кызлары катнашты. Хатын-кызлар җыенында хәбәрчебез Айзилә Батырханова да булып кайтты. Хатыннар, атлагыз алга, бу юлда шаула матбугат. Бу юллар сөекле шагыйребез Габдулла Тукайның Хатыннар хөррияте шигыреннән. Ул аны 1909 елда Яшын газетасына бастыра. Бөтендөнья татар хатын-кызлары форумында катнашучылар беренче эш итеп Габдулла Тукай музеенда булдылар. Без Тукайлы халык дискуссион мәйданчыгында катнаштылар. Хәзерге вакытта балалар тәрбиясен,
Гаилә тәрбиясен, безнең бит әле гаиләләребезгә дә тәрбия җитеп бетми. Кемнең кем икәнен дә аңламаган вакытларыбыз бар. Шуңа күрә безнең күтәреләчәк гомуми безнең фикерләшү гаилә тәрбиясенә кайтып калачак. Чөнки гаилә. Аннан соң ул балалар бакчасы, аннан соң ул мәктәп, аннан соң авыл, җирлек тәрбияше, аннан соң инде безнең фән өлкәсенә кирип китәбез, аннан соң инде язучыларыбыз, бөтенсе журналларыбыз, чыга торган вакытлы матбугатларыбыз. Җыенда бүгенге вазгыятта айрыша актуаль булган милли гаилә, балаларга дөрес тәрбия бирү кебек мәсьәләләр күтәрелде. Очрашу урыны итеп адымнар күп телле мәгариф комплексын сайлаганнар. Биредә белем алучы 1нче сыйныф укучылары әбиемнең күңел сандыгы дип исемләнгән чыгыш әзерләгән. Сабыйлар милли гореф-гадәтләребезне күрсәтте. Заманча белем бирү шартларында милли үзаңны үстерү мөһим мәсьәлә. Адымнар мәктәбенең бу юнәлештә башкарган эшләре уңышлы. Мәктәп директоры Айдар Шәмсетдинов "Адым ул хәрәкәт" дигән сүз. Адымнар мәктәбе укучысы ул гел хәрәкәттә һәм эзләнүдә булган шәхес. Без балаларда максатчанлык һәм үз мөмкинлекләренә ышаныч тәрбиялибез дип билгеләде. Форумда катнашучылар милли тәрбия бирү мәсьәләсендә фикер алышты. Безнең үзебезнең 80 Шилкыбы шәһәрендә мәчетебез бар, Равил мәчете. Менә шунда балаларга ял көннәрендә белем бирәбез. Ничек үзебезнең балаларның үзләренең үз аңнары булсын, алар үзләрен татар дип белсеннәр. Вот аннарсын җырлар өйрәтәбез. Шулай әкертен генә эшлибез. Иң зур проектларыбыз бер татар кызы проекты. Без инде менә бу ел хәзер 29 май көнендә уздырабыз татар кызы бәйгесен үзебезнең региональныйндәме. Без кызларны төрле яктан подпитывать итәбез дип әйтсәң дә була инде. Төрле яктан игътибар итәбез. Бу инде дин ягыннан да, бу мәдәният ягыннан да, мәгариф ягыннан да бөтен яктан бу кызларны менә шушы татар кызына гына түгел, бу татар гаиләсендә тормышка әзерлибез дигәндә була инде. Хатын-кызлар заманча технологиялар кулланып дәресләр үткәрү өчен барлык кирәкле җиһазларга ия булган кабинетларны карадылар. Шулай ук Аяз Гыйләҗевкә багышланган мәктәп музеенда булдылар. Хәзерге заман шәхес хатын-кызлары турында гомер хаситәсе фильмын карадылар. Бүгенге көндә яшәүче шәхес хатын-кыз. Яшьләрдән сорыйбыз. Элекеләрен саныйлар, хәзерге вакытта шәхес хатын-кызлар кемнәр дисәң берсе дә белми. Һәм беребездән беребез сорасак та, кемне атарга да белмибез. Кызлар карагыз әле куркаклары. Эчендә җуаны гына югайны. Форумның икенче көнендә Чулпан мәдәни үзәгендә калфак туе булды. Татар хатын-кызларының кул эшләнмәләре күргәзмәсе эшләде. Безнең Аллага шөкер Мәскәүдә булсак та, татар телебезне онытмаска, безнең максатыбыз шул. Җырларыбызны, бурынгы җырларыбызны онытмаска. Менә шуларны без чын татар балалары шуның өчен тырышабыз. Менә татар телен саклап калу өчен безнең небез, төркемебез аз гына булса да өлешкертә. Шуның өчен без бик шат. Гаҗәеп гомер диспесе дип исемләнгән чара ислам яңартуына зур көч салган мөгаллимә Рәшидә абыстай Исхакыйның якты истәлегенә багышланды. Очрашуларны безгә бик кирәк икәнлеген без тагын бер тапкыр аңладык. Чөнки менә шушы утырышларга килгәннән соң беренчедән төрле төбәкләрдәге үзебезнең акылбаклар белән очраштык тәҗрибә уртаклашу һәм бу булган тәҗрибәне үзебезгә алып кайтып, аны эшләп карау, халкыбыз арасында тарату, менә шул юнәлештә бу бик тә үтемле алым. Бигрәк тә менә быел инде без гаиләдәге
Dolu гаиләләр, iş буынны берләштергән гаиләләрне барлау өчен башлап җибәрдек. Ак калпак тарафыннан тәкъдим ителеп, һәм инде шушындый гаиләләрнең үзебезнең районда күп булуына, мутлuluгын күреп сөендек. Шушындый гаиләләрне барлап, район газетасында бастырып чыгаралар хәзер безнең журналистларыбыз. Аларга очрашулар үткәрәбез. Загыс белән бергәләп эшлибез. Һәм менә күңелне бик сөендерә. Безнең районда да эш буын берләшеп яшәгән гаиләләр бик күп икән. Милләтнең нигезе гаилә, гаиләнең нигезе хатын-кыз. Форумда татар гаиләсе дәрәҗәсен күтәрү максатыннан милли тормыш нигезләрен, халкыбызның йолаларын, гореф-гадәтләрен, гаилә кыйммәтләрен кайтару буенча эшчәнлекне дәвам итәргә кирәклеге ассызыкланды. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.